Белгәнебезчә, кардәшләр, без әлеге вакытта Шабан аенда һәм менә санаулы көннәр килде, үзебез сагынып көтеп ала торган аебыз. Ул инде Рамазан ае. Әлбәттә, без аны сагынабыз һәм көтеп каршы алабыз. Ничек аны сагынмаска мөмкин? Чөнки Аллаһ Тәгалә үзенең аятләрендә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең сөннәтендә Рамазан аеның күркәмлеген, дәрәҗәлеген, өстенлеген бәян кылды. Һәм Аллаһ Тәгалә аны башка айлардан аерып чыгарып үстен кылды. Һәм Аллаһ Тәгаләне яраткач, әлбәттә, без дә яратабыз. Аллаһ Тәгаләне башка айлардан өстен куйгач, әлбәттә, без дә аны шулай ук башка айларга караганда өстен куябыз. Белик, менә Рамазан аеның көтеп алу, аның өчен шатлану инде бу иманнан. Бу иманның галәмәтеннән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва идә ма унзилат суратун фаминһум ман якулу айюкум задатху хади имана. Фамма аллазина аману фазадатхум имана ва хум ястабширун." Әгәр дә сура иңсә, Аллаһтан аятлар иңсә, мунафиклар бер-берсенә әйтә: "Менә сура инде, менә Мухаммад монда аят укыды, кайсыларның иманы артты шуның белән? Нинди файда булды бу аяттан? Нинди файда чыкты инде моннан?" Шулай итеп алар бер-берсенә әйтәләр, бер-берсенә шундый сүзләрне әйтешәләр. Әмма иман китерүчеләрнең иманнары арта. Яңа аятлар иңү белән, яңа сүрәләр уку белән, гыйлемне ишетү белән мөэминнәрнең, иман китерүчеләрнең иманнары арта һәм алар шатланалар. Менә Аллаһ ягыннан һәрбер рәхмәтлек, фазиләтлек мөэминнәргә ирешә икән, әлбәттә, алар аңа шатланалар һәм иманнары шуның белән арта. Һәм шу айның зур максатларыннан булып тора тақвалы булулыкка. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я юхаллазина аману кутиба алейкумус сиям, кама кутиба алал лазин мин кабликум лааллакум таттакун." Эй иман китерүче бәндәләр, чынлыкта сезгә ураза фарыз булып язылып куелды. Рамазан аенда ураза тоту сезгә фарыз булып язылып куелды. Ничек сезләргә хәтле булган кавымнарга ураза фарыз булган шикелле. Бәлкем сез тақвалы булырсыз. Бәлкем сезнең иманнарыгыз артыр. Бәлкем сез иманнарыгыз көчәеп китәр һәм Аллаһтан катырак куркырсыз. Рамазан аенда булган ураза хакында агар укысак, аның фазиләтен, аның өстенлеген, әлбәттә, бик күп өстенлекләре бар. Бик күп фазиләтләре бар. Ләкин шуларның бер хадисенә карап китик әле. Һәм шундый кебек хадисләрне карап китү, әлбәттә, мөэмин мөселман кешегә файда бар, искә төшерү бар. Шу хадисләрне ишетеп, шу аятларны укып, инде мөселман кешедә һаман да сагыну арта, ярату арта, ашкыну арта. Һәм бу хадисне Тирмизи үзенең Сүннәт җинтыгында китерә. Бу хадисне Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра. Һәм Шейх Албани рахмәтуллаһ Сахих Җами китабында Сүннәт җинтыгында бу хадисне яхшы дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Идә кана аввалу лейлатин мин шаһр Рамадан, суфият аш-шаятуну ва маратул җин." Әгәр дә Рамазан аеның беренче төне килеп җитсә, шайтаннар һәм бузыклык кылып йөрүче җиннәр алар чылбырга утырталар. Рамазан аеның беренче төне килеп җитә икән, менә таравих укырга дигән хәбәр ишегәч, бу инде хәбәр кайчан бирелә? Кайчан Шабан ае тәмамланып, 29да яки 30нчы көнендә Шабан ае тәмамлана акшамнан соң. Һәм акшам намаздан соң беренче төн була Рамазан аеның. Һәм инде без башаларыбыз да инде Пәйгамбәр сүннәтенә ияргән хәлдә таравих намазларын укый башлыйбыз. Менә шу төн керү белән шайтаннар бугауга утыртыла. Ва гулликат абабу җаханнами ва гулликат абабу нари фалам юфтаху минха баб. Җаханнам ишекләре, капкалары ябыла. Аларның берсе дә ачылмый. Яни җаханнамның барча ишекләре дә ябыла һәм алар ачылмый. Ва футихат абабул җаннати фалам юграк минха баб. Һәм җәннәт ишекләре ачыла һәм аларның берсе дә ябылмый. Ва юнадил мунадин. Һәм Аллаһ тарафыннан тавыш килә. Икенче рәвәттә китерелә, Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә бер фәрештәне йөкли, һәм ул фәрештә әйтә ул кешегә карап: "Я багия хайри акбил, я багия шарри аксир, ва лиллаһи утақау минан нари ва залика куллу лейла." Һәм әйтә шушы фәрештә: "Эй хәерлеккә ашкынучы, эй хәерлекләрне теләүче, менә сиңа форсат килде, әйдә изгелек эшлә, әйдә тырыш." Һәм әйтә: "Эй гөнаһларны эшләүче, эй гөнаһларда дәвамлы булучы, эй гөнаһларны теләүче, тукта инде, тукта, бу инде сиңа форсат, тукта шушы гөнаһлардан." Менә фәрештә көн сайын шушы сүзне әйтә. Һәм Аллаһ төн сайын җәһәннәм утыннан бер төркем кешене җәһәннәм утыннан коткара. Төн сайын, менә көн сайын күз алдына китерик, Рамазан аенда беренче төненнән башлап Аллаһ Тәгалә кешеләрне җәһәннәмнән коткара.
төркем мөмин мөселманнарны җәһәннәмнән азат итә. Һәм әгәр дә бу хәдискә без карасак, үзебезгә бик күп файдалар алабыз. Шулардан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә Рамазан аеның беренче төне керсә, бу күрсәтеп тора Рамазан ае тулысы белән ул хәерлектә. Беренче төненнән үк башлана хәерлекләр, бәрәкәтләр. Бәрәкәт ишекләре ачыла, хәерлекләр ишекләре ачыла. Һәм беренче төненнән үк инде шайтаннар бугауга утыртыла, җәһәннәм ишекләре ябыла һәм җәннәт ишекләре ачыла. Һәм шулай без белдек, беренче төненнән үк шайтаннар бугауга утыртыла, шылбырларга утыртыла. Башка айлардагы шикелле алар кешегә тәэсир итә алмыйлар. Ләкин әлбәттә бу аны аңлатмый. Гомумән инде кеше иркә чыгарга тиеш. Рамазан җиткәч, булды миңа шайтан вәсвәсә кыла алмый, иркенә бирсәң була. Юк, әлбәттә ул аны аңлатмый. Кеше һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләгә сыгынырга тиеш, аңа ялварырга тиеш, сыгынуны, яклауны кылырга тиеш. Һәм шулай ук шайтанга иярә торган баш сәбәпләрдән тыелырга тиеш. Шайтыр бул үзен тәрбияли, шушы күркәм айда үзен гадәтләндерә, шайтанга буйсынмаска, аңа иярмәскә. Чөнки Рамазан аеның бит максаты да шушы: ләалләкум таттакун. Бәлкем сез тақвалы булырсыз, бәлкем сез инде гынаһлардан тыелып, изгелекләрне эшләүчеләрдән булырсыз. Менә шушы инде Рамазан аеның барча максаты. Менә син ирештең Рамазан аена. Бу зур ниъмәт, бик зур ниъмәт. Әлхәмдүлилләh, син ураза тотучы, син намаз укучы. Бу зур ниъмәт, бик зур ниъмәт. Шуның өчен бу ниъмәтне син куллан. Аллаһка шөкерле бул, арттыр бу ниъмәтеңне. Таравих намазларында булсынмы? Ул ураза тотканда гынаһлардан арынган хәлдә, буш сүздән, гыйбәттән арынган хәлдә, Аллаһны күп искә төшергән хәлдә уразаны иң күркәм хәлендә тот. Менә шул вакытта син шөкерле була торган буласың. Әмма әгәр дә хәерле рәвештә үткәрмәсәң бу Рамазан аен, Рамазанга ирешеп тә Рамазан аен Аллаһ теләгәнчә кулланмасаң, менә син күферлек китерүче. Һәм бел, син күферлек китерүче булгач, бел, Аллаһның газабы бик көчле. Һәм күз алдына китер, күп кеше теләде шу Рамазан аена ирешергә. Тыелныңна без ул кардәшләр белән бергә без уразалар тоттык, ләкин шушы кардәшләребез арабызда алар юк. Аның өстәвенә кара, җир өстенә күпме кеше күпә көндез Рамазанда ашап йөриләр. Күпә көндез Рамазанда гынаһлар кылып йөриләр. Әллә бу сиңа күрсәтмиме, ничек сиңа Аллаһның рәхмәте сиңа төшкән? Ничек Аллаһның һидаяте синең йөрәгеңә май булып, күркәм итеп, нур булып киреп урнашкан? Әллә Аллаһ Тәгаләгә шөкр итү кирәк түгелме? Әллә моңа шатлану кирәк түгелме? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул би фадлиллаһи ва би рахматихи фабизалика фальяфраху ва хайру мимма яҗмаун." Әйт, ey Аллаһның кешесе, бу Аллаһның фазилаты һәм аның рәхмәте. Шуның өчен, Аллаһның рәхмәте өчен, Аллаһның фазилаты өчен шатланыгыз. Аллаһның рәхмәте һәм Аллаһның фазилаты ничек тәфсир китапларында китерелә, ул Коръән, ул туры юл, ул синең дингә кирүең. Фазилат ул Аллаһның Коръәне, Аллаһтан килгән вахилар. Ә син дингә кирүең, изгелекләр кылуың, бу Аллаһның сиңа рәхмәте төшкән. Һәм менә Аллаһның фазилаты, Аллаһның рәхмәте сиңа төшкәнгә шатлан, син Аллаһка шөкерле бул. Һәм бел, нәрсә гынаһлы кешеләр җыялар, мал-мөлкәт җыялар, акча җыялар, тегендә шабалар, монда шабалар, шушы дөнья сәбәпле уразаларында калдыралар, намазларында калдыралар, һәм нидер байлык җыялар. Бел, Аллаһның рәхмәте һәм Аллаһның фазилаты сиңа төшү күпкә мәртәбә хәерлерәк. Алар нәрсә җыялар? Туктаусыз нәрсәдер җыялар. Менә алар җыган әйбергә караганда Аллаһның рәхмәтендә булуың, Аллаһның фазилатында булуың, әлбәттә бу күпкә мәртәбә хәерлерәк. Һәм шулай итеп Аллаһның рәхмәтенә ирешкәч, инде Аллаһтан сора, Аллаһ Тәгалә сине ныгытсын. Һәр вакытта Аллаһтан сора: "Я мукаллибал кулуб, сәббит калби аля диник". И Раббым, син бит йөрәкләрне үзгәртүче, ныгыт безнең йөрәкләребезне үзенең динеңдә. Раббана ла тузигh кулубана ба'да идh hadaytana ва һаб лана мин ладунка рахма. И Раббым, безне хак юлга, туры юлга күндергәннән соң безнең йөрәкләребезне кире авыштырма, кире бурып җибәрмә, кире гынаһларга кертеп җибәрмә. Менә шундый дугаларны кылу кирәк һәм шушы ниъмәттә басып калуны Аллаһтан сорау кирәк. Шулай итеп әгәр дә үзеңне шундый хәерлектә тапкач, ялкауланма. Бигрәк тә әгәр дә күрәсең икән, монда бер хәерлек бар, монда бер хәерлек бар. Сиңа киңәш биргәннәр икән инде бер хәерлеккә, яки сиңа йөрәгеңә кергән икән инде бер хәерлек, бер изелекне эшләргә, син артка чигенмә, аны калдырма, аннан соңга калдырма. Бәлкем бу шайтанның бер зур коралы. Ул шайтырып кешегә вәсвәсә кылып әйтә: "Ярар, иртәгә эшләрсең, ярар, икенче елга эшләрсең, ярар, инде бу ел шулай үтеп китә инде, ярар, икенче елга ныгытып, әзерләнеп керсең Рамазан аена, аннан соң инде яхшы итеп тотарсың". Юк, алданма. Юк, алданма бу шайтанның вәсвәсәләренә. Бәлкем инде әгәр дә алдансаң, мөмкиндер сиңа бу Рамазан ае гомумән сиңа килмәс. Мөмкин бу Рамазан синең соңгы Рамазан булышы мөмкин. Шуның өчен инде җитди булыйк һәм инде тырышыйк Аллаһның шушы хәерле аенда.